Ишкар авылында туып үскән, безнең өчен бик кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез Булат Ханифян улы Гыйлемхановны олы юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерлебез армия сафында хәрби бурычын үтәп кайткач, Чакмагыш нефть нефтегаз табучы оешмасында эшли. Аннан соң Сургут шәһәренә эшкә китә һәм Сургут нефтегазда 40 елга якын эшләп, хаклы ялга чыгып, туып үскән ягына, ата-ана нигезенә кайтып, төпләнә. Эшләгән чорында бик күп мактау кагазлары, почет билгеләре белән бүләкләнә. Кадерлем белән 3 кызга гомер бирдек. Язмыш безне бала кайгылары белән дә сынады. Кызганычка каршы, олы кызыбыз Лилиянабыз юл фаҗигасендә 27 яшендә вафат булды. Урыны оҗмакта булсын балакайыбызның. 2 кызыбызга югары белем алырга ярдәм итеп, матур туйлар ясап, олы тормыш юлына чыгардык. Бүген балаларыбыз безне аныклар белән сөендереп яшиләр. Аллага шөкер. Аныкларыбызның уңышларына, бәхетләренә сөенеп яшибез. Кадерлебез, шулай язмыш биргән шатлык кайгыларны күтәреп, тормыш юлын дәвам итә. Без аңа кырыштай ныклы сәламәтлек, озын бәхетле тормыш теләп калабыз. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, кызларың, кияүләрең һәм аныкларың. Хөрмәтле юбилярыбыз Булат Ханифян улы, 70 яшьлек зур юбилейгыз белән без дә сезне котларга һәм иң якты теләкләребезне юлларга ашыгабыз. Сезгә Ходай Тәгалә кырыштай нык сәламәтлек, озын гомер бирсен. Үстергән балаларыгызның хөрмәтен күреп, рәхмәтен ишетеп, тормыш иптәшегез белән исән-имин гомер итәргә язсын дибез. Ә хәзер инде якыннарыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Китек булса да тирән яра, кирпегең түбән кадама, аккан суларга кара, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Titrәлеп алган чагы, дер селкенеп алган чагы, утларга салган чагы, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Dünyalar nindi bulsa da, barışlarga kala, sabırlıkların sınğanı da, akkan sularga kara, sabırlığını sındırma,
suyun taba. Sabırlığını sındırma, akan sularına kola. Ne kadar ağır bulsa da, suyun taba. Ne kadar